Бүгінгі күндә дә зур популярлык казанган «Җәйнең матур аяз таңнарында» дигән җырының көен Фәтхерахман Әхмәдиев, ә сүзләрен Әхмәт Йөригей язган. Бу җырның сүзләрен белмәгән, көен көйләмәгән татар юктыр. Ул җырны кыш көнендә җырласаң да, матур җәй айлары күз алдына килеп баса. Ямлы тугайлардан әйләнеп, җиләкләр җыеп, саф һава, болын кыр һавасы сулап, ял итеп кайтасың кебек. Яфрагы